балаларыбыз өчен майданчыклар, тротуарлар, стоянкалар, парковкалар, менә үзегез нәрсәне сорадыгыз, барысын да эшләдек. Шуңа күрә рәхмәт Эльвира Анваровичка, Сагир Ясировичка, подрядчикларга, төзүчеләребезгә бик зур рәхмәт. Алар инде вакытында, яхшы сыйфат белән вакытында эшләделәр. Шуңа күрә аларга рәхмәт әйтик әле. Бик зур рәхмәт. Посмотрите, какой наш двор, старый двор, а он стал новым, современным, ухоженным, красивым, хорошо освещенным, асфальтированным, а главное многофункциональным. Здесь каждый из нас, хоть дети, хоть люди постарше, найдут себе место по душе и по интересам.